Hurmatli jamoat, g'oyila masalasini bag'ishlangan topshiruvni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Musulmon qardaşlar. Mana shundan da agarda biz bugungi jamiyatga e'tibor etsak, g'oyila ulkasida bir ko'p problemalar kuzatiladi endi shulay bit. Bir ko'p oilalar jimirlar, bolalar yetim qola. Ham mana shu nihallardan chiqish uchun niqli g'oyila quru uchun Мына бу гаиләдә ир атның һәм хатын-кызның роле нин кирәк булырга тиеш. Бүген без сезнең белән шушы мәсьәлә турында фикер алышырбыз. Ныклап сөйләшүгә күчкәнче, башта Ак мәчет студиясе тарафыннан әзерләнгән видео язманы карап китәрбез. Рәхим итегез. Никах Аллаһ Таала тарафыннан бирелгән зур бер нигъмәттер. Тик ул ике якта, ягъни ирдә хатын да бер-берсен хөрмәт итеп саклап яшәгән вакытта гына хәерле була. Шул вакытта бу гаиләнең йорты Аллаһ Таала рәхмәте белән, нур белән тула. Ир дә, хатын да үзләрен бәхетле тоя. Ике якның берсе Аллаһ Тааланың хөкмен үтәми, яки ир белән хатын бер-берсенең сүзенә колак салмый башлыйлар икән, ул вакытта бу гаилә бәхетсезлек, кайгы белән тула. Димәк, гаилә җимерелергә дә мөмкин. Галимнар әйтүенчә, хәзер мусульманнар арасында да аерылышулар артты. Бу мусульманнар яши торган бөтен илләрдә дә шулай. Бу гаилә тормышында соңгы шик һәм ул бик сирәк булырга тиеш. Шуңа да бүгенге көндә аерылышуларның артуы галимнәрне борчый. Соңгы елларда статистика мәгълүматларын карасак, Россия буенча 82% гаилә таркала, Татарстанда 38%, ә Чаллыда 46%. Әлбәттә, бу шишмәнең башыгына, моның нәтиҗәсе булып киң үсеш алган алкоголизм, наркомания, җинаятьчелек, фахишәлек галәмәтләрен Караучысыз калган балалар үз-үзенә кул салу очракларын искиткеч артуны атарга буладыр. Рәсәйдә белгечләр әйтүенчә, алкоголизмнан ел саен 500 меңнән артык, наркоманиядан 100 меңнән артык кеше һәлак була. Бу саннар арасында яш үсмерләрнең саны 60% дип килә, һәм бу саннар елдан-ел арта. Бу бик зур проблема. Буларның шиганагы гаиләгә, тәрбиягә, ир һәм хатын төшенчәләренә кайтып кала. Якынча 100 ел элек булган вазгыятны гына алып карасак та, алда әйтеп киткән проблемалар гомумән булмаган. Аерылышу, гаилә таркалу кебек галәмәтләр ят нәрсә булган. Ни өчен бүген шушындый вазгыят? Әгәр бу проблемалар бүген чишелмәсә, киләчәк буынга без нәрсә калдырыбыз икән? Әлеге видеоязма белән танышканнан соң сездә билгеле бер фикерләр тугандыр. Шур фикерләр хакында уртаклашу өчен студиябезгә кунаклар һәм белгечләр чакырылды. Хәзер шулар белән таныштырып китәбез. Тапшыруда катнашалар. Габдрахман әфәнде, КамАЗ инженер-конструктор. Фәрхәт әфәнде, КамАЗ заводында эшли. Гайша ханым, бүгенге көндә лаеклы ялда. Әсфия ханым, Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллимәсе димче. Рөстәм хәзрәт, имам хатип. Ак мәчет мәдрәсәсе ректоры, Кама буе төбәге казые, Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте президиумы әгъзасы. Рафик хәзрәт, Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллиме, шәригать белгече. Хәзер инде турыдан-туры шушы эшлекле сөйләшүгә керешербез, һәм минем беренче сорауны Гайша ханымга юллыйсы килә. Гайша ханым, менә гаилә ныклы булсын өчен нинди таләпләр үтәлергә тиеш? Ничек уйлыйсыз? Гаилә ныклы булсын өчен Бер-беренә хөрмәт күрсәтергә кирәк, итагатьле булырга кирәк, бер-беренә яраклаша белергә кирәк. Ир үз өстендә үз урында булырга тиеш, хатын-кыз үз урында була тиеш. Шуның өчен бергә гаилә корганда бер-беренә әзрәк уступать кирәк. Менә шунда гына гаилә ныклы булырга мөмкин. Рәхмәт, Гайша ханым. Шушы сорау мәсьәләсендә Габдрахман әфәнде нәрсә уйлый икән? Мин бу сорауга комплекснарак җавап берер идем. Һәм бу сорауга җавапны да 5 өлештән төзер идем. Гомумән алганда, гаилә бит инде ул шушы яшь егет белән һәм яшь кыздан тора бит инде. Шуңа күрә егет белән кыз гаилә корганчы, минем фикер буенча, беренче чиратта дини тәрбияне алырга тиешләр. Чөнки дини тәрбияне алмаса, ул халал белән харамны, фарызларны, сөннәтләрне, ваҗипләрне белми торган була бит инде. Фака беренче чиратта ул дини тәрбия. Без бит инде беләбез, динсез тормыш, динсез тәрбия, ул инде хайван тәрбия. Шуңа күрә без үзебезне кеше буларак, беренче чиратта дини тәрбияга итәргә тиеш бит инде. Һәм бу егет белән кыз
халал белән харамны белгәннән соң бит инде үзенә тиешле парны эзли башлыйлар. Һәм сорауның шушы икенче өлешенә килеп җиттек инде. Менә егет белән кыз дөрес максатта булырга тиешләр. Ягъни шушы гаиләне ни өчен куралар? Нәрсәдән сакланыр өчен һәм кемнең ризалыгына ирешер өчен? Без беләбез инде, без мөселман буларак Алла Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен зиналардан әйтергә кирәк сакланыр өчен шушы гаиләне корабыз бит. Үзебездән соң ныклы нәсел калдырыр өчен шушы максатыбыз гаилә кору бит инде. Шул вакытта шушы гаилә барлыкка килгәннән соң бу гаиләдә әлбәттә булырга тиеш бер-береңне аңлау, бер-береңне ихтирам итү. Шуңа күрә мин бу өченче өлеш иттереп болай дип әйтер идем. Бер-береңне ишетә белү һәм тыңлау. Шулай ук сорауымның җавап иттереп, дүртенче өлеш иттереп болай дип җавап биререм. Гаиләдә әлбәттә булырга кирәк канәгать. Канәгать булырга кирәк бер-береңә генә түгел, ә булган мал-мөлкәткә дә, торган урынга да. Һәм бишенче сыйтырып әйтер идем, гаиләдәге сүзләр, гаиләдәге шушы булган хәлләр дип әйтергә кирәк инде, тышка чыкмасын иде. Менә шушы биш хәл үтәгән вакытта гына гаилә нык була дип беләм мин. Абдрахман әфәнде чынында безгә менә шушы биш пункт белән ныклап дәлилләп күрсәтте. Шулай да менә бу хакта дин ничегрәк аңлата икән һәм дини күзлектән чыгып менә шушы сорауга җавап бирү өчен сүзне Казый Рөстәм хәзрәткә бирәбез. Хәзрәт, рәхим итегез. Гаилә ныклы булсын өчен гаиләдә һәркем үзенең хакын белергә тиеш. Вазифасын һәм бурычларын белергә тиеш. Гаилә әлбәттә ел беренче чиратта ир һәм хатыннан тора. Ә мин дә әлбәттә менә шу ирдә үзенең вазифасын белергә тиеш һәм үтәргә омтылырга тиеш. Бурычларын, вазифасын белергә тиеш. Хатын да үзенең вазифасын, бурычларын белергә, үтәргә тиеш. Ә мин дә бүген көндә әлбәттә инде күпчелек сорақта бара. Кеше үзенең вазифасын, бурычын үтәүгә караганда ул икенчесенекен тикшерүгә ныграк әһәмият бирә. Әмма мин әйтер идем инде, без инде һәрберебез үзебезнең вазифабызны, бурычыбызны белеп үтәгәндә, ул вакытта гаилә, ныклы гаилә турында сүз алып барырга була. Рәхмәт, хәзрәт. Менә татарларда, әмма мөселман халыкларында димләп өйләнешү мәсьәләсе бик популяр булган бит инде, әйбәт. Бигрәк тә Октябрь революциясенә кадәр. Әлбәттә, безнең көннәргә бу күренеш шактый кимегән, ләкин берән сәрән булса да ул очрый бар. Биредә безнең арада шушы сирәк һөнәр иясе имеше Әсфия ханым утыра. Минем аңа шундый сорау бирәсем килә иде. Әсфия ханым, менә егетләр үзләренә пар эзләгән вакытта ниндирәк таләпләр куялар икән? Рәхим итегез. Пәйгамбәребез хәдисендә әйтелә, хатын-кызга дүрт нәрсә өчен иленәләр. Беренчесе байлыгы, затлы нәселе өчен, чибәрлеге һәм дине өчен. Пәйгамбәребез диндар булганын сайларга кушты, чөнки байлык бетә, затлы нәсел юкка чыга, чибәрлек вакыты белән туза, таушала, инде дин һәр вакыт кала. Егетләребез үзләренә тормыш иптәше эзләгәндә, алар үзләренең яш ләренә ихтибар итмиләр. Аларга матур, чибәр, яш кызларны эзлиләр. Рәхмәт, Асия ханым. Менә кеше затларының әлеге димләү мәсьәләсенә карата фикерләре белән танышып киттек. Бу бик тә кызыклы булды безнең өчен. Монда бик күп кешеләр үзләре өчен инде яңалык алганнардыр. Мин сорауны икенче яклап куясым килә. Ә менә көчсез затларыбыз, ягъни кызларыбыз, егетләргә карата нинди таләпләр куялар икән? Безнең кызларыбыз үзләренә тормыш иптәше эзләгәндә, беренчедән аларга дөньяви гыйлеме булсын, икенчедән дин гыйлеме булсын, өченчедән квартирасы булсын, дүртенчедән машинасы булсын. Моның сәбәбе никахка җиңел карау дип уйлыйм. Ныклы гаилә кору өчен ир кеше һәм хатын-кыз билгеле бер таләпләргә, сифатларга ия булырга тиеш бит инде, шулай бит. Һәм менә минем шундый сорау куясым килә. Кем ул идеал ир һәм идеал хатын? Әйтәгез башта идеал ир мәсьәләсе хакында сөйләшик әле. Һәм шушы мәсьәләгә багышланган махсус видео язма карап китик. Идеал ир атмы? Ул тормышны алдан алып бара торган. Ул ир атка гаиләдә
аның тұрмыш, тұрмыш иптәші тірек болып, аның балалары аның сөзін тыңлап, аның берген әйткен кеңешлерін тұтқан, ол шуны бұлдыра ала тұрған ер кішіні мен, семьясын, ғайласын алып бара ала тұрғанына. Идеал ират деп атым, менің бабайым идеал иратларға кірә. 56 жыл бойы біз аның білен Аллаға шүкір 4 бала өстірдік. Идеал ир мен ойлайым шундай кіші деп кем хотынымды табыла, семьяда тынышлық, ғаділлік, и бір-біріңі аңлаушанлық хүкім сүре, хәм де семьясын материалыны тәмин ете тұрған ир, мен ойлайым ол идеалны ир деп. Идеал ират деп әйтергә теләсәк, біздің қиялыбызда енді ол әйбет, әмма ләкин ир кеше Құран білен, сүннәт білен яши икән, ғаиләсен тәэмин итә ала икән, балаларын дөрес тәрбиәли икән, хатынын хөрмәт итә, ғаиләсен хөрмәт итә, бөтен ничек дип әйтендә, мөселман өммәтен хөрмәт итә, башкаларга карата да ачу тотмый, тәртипле була. Менә мен карсыз акчасын ничек дип әйтим инде исраф итмәй, ғаиләсенә алып кайта, әйбит. Менә шушы инде безнең хәзерге заманда ғаил иратның нилеге ничек дип әйтим инде идеаллыгы әйе. Ә инде артык теге идеал була дип бик калай хыяллана алмыйбыз без инде. Пәйгамбәрбезгә ашарга тырышкан ират идеал булырга тиеш. Калганнарын инде Аллаһ Тәгалә үзе туры елга бастыра, идеал да бирә. Без инде яшәгән үзе безнең ирләребез белән Аллаһ Тәгалә аларга да иман байлыклары бирсен. Менә шу. Гаиләдә иң беренче иратта иратның үзенең олы дәрәҗәле урыны булырга тиеш. Менә мин шундый гаиләдә тәрбияләндем. Әтием, әнием, әби, бабай һәм без 5 бала. Әлбәттә әле әтиемә караганда да гаиләдә иң хөрмәт ителә торган кешеләр алар әби белән бабай булдылар. Әбинең сүзе дә, бабайның сүзе дә иң беренче ратта безгә беренче булды. Һәм инде атагыз, атагыз, атагыз дип торды әнием дә һәм әтием дә анагыз, анагыз. Анагыз шикелле булыгыз, әнигез шикелле эшчән булыгыз, әнигез шикелле түгел булыгыз. Һәм әнием дә менә әтигез кебек шушындый тыйнак, акыллы, һәрбер эшне җиренә җиткереп эшли торган. Хатын-кызны хатын-кызларча хөрмәт итә торган. Иратларга шулай ук өлкән иратларга менә шушындый тормыш законнары белән тәрбияләделәр безне. Идеал ират дип мен калса идеал кеше булмый инде, ул һәр беребездә кимчелекләр дә була. Хатын-кызларда да, иратларда да шулай ук. Шуңа күрә идеал иратны эзләргә кирәк дип уйламыйм мин. Иргә килгәндә инде ул беренче иратта мен калса балаларны яратырга тиеш. Ул бар нәрсәне дә гаиләсе өчен, хатыны өчен, балалары өчен эшләргә тиеш. Шулай ук беренче иратта ул үзенең анасын һәм мәсәлән, мин аның булачак хатыны икән, ул минем анамны да, минем гаиләмне дә хөрмәт итәргә тиеш. Тагын нәрсә әйтәм. Иң кирәкле сыйфат дип шуны әйтәм. Идеальный мужчина это тот в семье, когда он господин. Когда он, как объяснить, когда он любит свою жену, но и в это же время он является господином, а не жена его. И я считаю, что правильный брак, когда мужчина и женщина находятся на своих местах, когда мужчина на своем месте, а женщина на своем, что она не берет вверх, как бы вверх мужчины, тогда получается, что мужчина чувствует себя мужчиной. Вот. Идеаль ир ул беренче чиратта инде әлбәттә гаилә башлыгы булырга тиеш. Ул акча табу төрле юлларын белергә тиеш. Акча күбрәк табарга тиеш хатын-кызын хатынына караганда. Һәм шул ук вакытта игътибарын балаларга да, гаиләсенә дә юнәлтергә тиеш.
Әрбір кішінің да өзінің көңілінде ниеткендер бір идеалы бола. Һәм менә бұл сұрауға мен жауап бергәндә, идеал ират минем өчен әтием дип әйтер идем. Ягъни минем ирем әтием кебек булырга тиеш. Бу тышкы параметрлар буенча түгел, ә ишке ягы буенча. Беренчедән ул гаиләне алып барырдай эшчән, карашлы, шундый киң карашлы. Нинди генә авыр вакытлар булса да, үзенең гаиләсе өчен тырышкан, барысында ничектер менә җиңел генә хәл итә ала торган кеше булырга тиеш. Идеал ират итеп бүген көндә шулай ук эшми торган кешене әйтергә кирәк, чөнки эш кешелек ул гаиләне таркатучы иң беренче сәбәп булып тора. Идеал ират шулай ук үзенең хатынын беренче чиратта яраткан кеше булырга тиеш, чөнки яратусыз гына гаилә корган гаилә корып булмый, һәм әлеге гаиләләр күбрәк таркала. Ләкин шушы ярату беренче көндә ничек булса, соңга таба да шулай сакланып калырга тиеш дип уйлыйм. Һәм идеал ират ул йортта кул остасы да булырга тиеш, ягъни элеккеге идеалларына да идеаллаштырып әйтергә була. Һәм минем әтием шушындый идеаллар атына керә дип ачык әйтеп әйтәм. Кызыклы видео язма белән танышып киттек бит инде бит. Бу сораштыруларда дип әйтик инде төрле профессия әһелләре катнашты. Алар арасында студентлар да булды, китапханә хезмәткәрләре, укытучылар, шулай ук урамдагы очраклы кешеләр дип әйтик инде. Һәм мин дә шәхсән шундый фикер туды, әгәр дә без 100 кешегә шушы сорауны бирәбез икән, алар 100 дә дип әйтик инде 100 төрле җавап кайтарачаклар, шулай бит. Димәк, һәрбер кеше кем ул идеал ир һәм идеал хатын дигән сорауга, димәк, үз фикерен әйтәчәк. Менә безгә аеруча кызыклы булыр шушында, шушы өстәл артында утырган кешеләрнең фикерләре. Гайша ханым, менә кем икән ул идеал ир? Ир кеше ул хуҗа идә булырга тиеш. Аның билгеле бер максаты булырга тиеш. Һәм ул максатына ирешер өчен төрле мәсьәләләр чишергә тиеш. Ул үз гаиләсен якларга һәм сакларга тиеш. Шуның өчен ул гаиләсен генә түгел, үзебезнең илендә сакларга тиеш. Шуның өчен безнең ир кешеләр, алар армиядә хезмәт итәләр. Ир кеше ул физик яктан сәламәт булырга тиеш һәм төрле спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Шуның өчен алар хезмәт итәләр, безнең илне саклыйлар. Ул һөнәр иясе булырга тиеш. Чөнки һәр бер һөнәр үзенә күрә бер бик мөһим роль алып бара дип әйтергә кирәк миндә. Ир буларак. Ир буларак. Әйе, ир буларак. Например, мәсәлән, хирург дип әйт. Хирург ул анатомия, биология, башка фәннәрләр белә тиеш, психологияны да белә тиеш, ул физик ныклык белә тиеш. Шуның өчен ул авыру кешеләрнең авыруларын, ул кешеләрнең авыруларын җиңеләйтүче. Әсәрдә сантехник булса, ул дагын аның да эше мөһим. Шуның өчен алар да бит өйдә комфорт кабеле ул һөнәр. Шуның өчен һәрбер һөнәр иясенә ир кеше лаеклы булырга тиеш. Ир кеше үзенең кыяфәтенә дә карарга тиеш. Аның чәчләре матур булырга тиеш, киемнәренә игътибар эшләргә тиеш ул. Менә шулай дип белим. Аннан ир кеше үзенең холкы турында да кайгырырга тиеш. Үзенең кире якларын, кимчелекле якларын табып, аны өстендә эшләргә тиеш. Аннан ул һәр вакытны белемгә һәм гылымгә омтылырга тиеш. Әхлак һәм әдәп турында кайгыра тора тиеш. Аның турында эшләгәч, үзенең гаиләсенә, хатынына һәм балаларына сөйләргә тиеш. Яны дөрес юлны күрсәтергә тиеш инде. Һәм буны гына кулларына күрсәтеп юлны име, ул аларны турында сөйләргә тиеш, белгергә тиеш үзенең гаиләсенә. Аның булай ул хатынына карата мәрхәмәтле, итагатьле, яратучан булырга тиеш. Ир кеше ул аз сүзле, ә күп эшләүче булырга тиеш. Ул үзенең гыйлеме белән, эше белән күрсәтергә тиеш. Һәм шуның өчен, әгәр дә ул яратса хатынын, аңа яхшы йомшак сүзләр әйтсә, хатынының артыннан канатлары үсә һәм ул өчен бөтен эшен, наверное, бөтен көчен куяр.
يعني сиздин фикрингизче һәр бер кеше ул ир кешеме, хатын кызмы, ул күмдер дәрәҗәдә психологта булырга тиеш инде. Яраклашырга тиеш. Гаилә психологиясе дигән әйберне үзләштергән булырга тиешләр инде алар. Яры рәхмәт сезгә кызыклы җавабыгыз өчен. Менә бу сорауга без бик кызыклы җавапны ишеттек. Менә минем янашымда Фәрхәт әфәнде утыра. Фәрхәт кардәшебез, менә сез әлеге җавап белән килешәсезме? Бу мәсьәләгә мин үземчә рәк бирдем инде җавапны. Без бит инде хатын-кызларның карашын карадык. Бу мәсьәлә буенча ир кеше буларак мин үзем әйтәм инде. Ир кеше үзенең гаиләсенә хуҗа булырга тиеш беренчедән. Хатынына ир булырга тиеш. Гаиләсен тәэмин итәргә тиеш. Тормыш кирәк яраклары белән. Гаиләсендә кем нәрсә эшләгәнен белеп торырга тиеш. Кем нәрсә белән шөгыльләнгән һәм тәрбияндә ир кеше юнәлешен бирергә тиеш. Шәригатьчә икән, шәригатьчә. Һәм гаиләсен буйсындыра белергә тиеш. Ир кеше. Ир кешенә буйсын, ир кешегә буйсынмыйлар икән, гаилә ул тарқаулык булачак. Минем менә җавабым шушында. Фәрхәт әфәнде, менә бик кызыклы җавап бирдегез, әйбәт. Нәкъ шундый ук сорауны Гайша ханымга биргән сорауны сезгә дә бирәсем килә. Менә сез тырышасыз инде шулай бит ир кеше менә шушындый очракта теге идеал булачак дип. Хатыныгыз сезнең тырышканыгызны күрми, сезнең шушы куйган таләпләрегезгә дип әйтегенде җавап биреп бетерми, әйбәт. Менә ир-ат нәрсә эшләргә тиеш бу очракта? Ир кеше бергә тиеш инде тәрбия ысулларын дип әйттек. Хатын да шулай тәрбияле ысулларын бергә тиеш. Тәрбияләргә бергә тиеш. Ягъни яхшылап аңлатырга кирәк. Кайсы якка таба юнәлгәнне, кайсы якка таба эшне алып барганны аңлатырга кирәк хатын-кызга. Хатын-кыз бит инде гел бер төсле генә булмый бит, ул төрлесе була. Ир кеше дә психолог булырга тиеш инде. Кешене аңларга тиеш. Бөтен әйберен дә кыйнап эшләп, шул кеше балта белән төзәтеп булмый бит. Шуңа күрә яхшы сүз белән төзәтеп була. Яхшы фикер белән төзәтеп була. Ир кеше бит инде яхшы итеп тәэмин итсә гаиләсен, ягъни яхшы юлдан барса, ул күренә. Менә без әлеге тапшыруда димчелек мәсьәләсендә күтәрдек бит инде, әйбәт. Теге шушы димләү юлы белән тормыш иптәшләре табу мәсьәләсенә, әйбәт. Менә сезнең шушы димләү мәсьәләсенә карашыгыз ничек кирәк? Кирәкме ул бүген, кирәк түгелме ул? Менә без хатын-кызлардан ишеттек инде җавапны. Ә менә ир-ат буларак сез нинди карашта торасыз? Ир-ат буларак бу мәсьәләне мин хуплыйм, чөнки бит инде элегерәк әти әнисе сайлаган ир кешегә хатынны шулай ук кызына да ирләрне әти әнисе сайлаган, чөнки бу нәсел турында кайгыртканнар. Ягъни көрәшче кешеләргә караганда анда олы гәүдәле эре сөякле кешеләрне дини кешеләр, дини кешеләрне сайлаган гадиле кеше, гадиле кешеләр. Шуңа күрә бөтенесе кайгыртканнар гаилә мәсьәләсендә. Исән сау урманда торган нәрсәне. Гыйлеме бармы, ягъни сәламәтлегенә караганда бу мәсьәләне мин бик хуплыйм. Хәзерге вакытта ортак алып бара инде. Сезләр танысалар, анда ике укырга туры килә инде. Хатын-кызлар авырга булашына. Бу теге уятлы мәсьәлә. Гиндәү мәсьәләсен мин хуплыйм.
шулай оқ жауабыңыз толы қанағаттандырлық деп айтқанда, ләкин шулай да мына элек ешқана біз мектепте оқыған уақытта бізге айтылар еді бетінде элек татарда да шундай ғадат болған, теге қыздар мәселен болашақ ирләрін көрмейшә күйеуге шыққандар һәм егетләр болашақ хатыннарын күрмешә үйләнгәннәр дегендә бит. Менә бу шуннан да шулай булганмы? Моның белән әлеге мәсьәләгә сезнең карашыгыз ничек? Бу мәсьәләгә караш беренчедән Совет хөкүмәтенең дингә караша караганда искәре йогын туса инде динне тискәре ни дип уйлаганнар үзләренең идеологиясына туры килмәде. Әйе, тискәре әйтер. Дини яктан караганда бит инде бу гел гомумән күрмәгән дигән сүз түгел, алар теге бара дигән таныштыра да күрештерә бинна. Шуңа күрә без совет чорында теге туып үскән, ул артта күпме тәрбия алган кешеләр хәзер бит инде дингә кергәч, дин буенча гомумән бөтен чакырабыз. Ягъни бүген дә ул яшәргә хокуклы. Әйе, хәзерге вакытта кирәкле мәсьәлә бу. Чөнки кирәкле. Менә заводта эшлим, әхлаклы хатын-кызларны бу ава. Ир кеше үзе үйләнеп, хатыны белән тора башлагач кына, аның үзе күзәтә башлый кем икәнлеген. Ул танышканда, гаилә курганда кем икәнен белми дә. Тәмәке тартканда белми, урак ишкән дә белми. Тиге гаилә торып, бала тәрбияләй башлагач кына күренә. Җитсез яклары да инде. Яклары күренә. Ә менә шул җитсез яклары булган вакытта ул араны үзәргә тиешме? Әллә менә бая әйтеп киттегез бит әле, тәрбияне дәвам итәргә тиешме? Менә кешене гомумән менә әйтәләр бит инде, теге 6-дагы 60-та дигәндә бит. Менә кешене тәрбияләү ул ничек реальме? Ну, без бит инде ислам диендә булган кешеләр күбрәк яшәргә тырыш, Аллаһ тәгалә ризалыгы өчен дип. Аллаһ тәгалә ризалыгы өчен кешене тәрбияләп кара кирәк. Ул бит инде Аллаһ тәгалә кеше дип яраткан, ул бит хайван түгел. Хайван да тәрбияләп була. Бәлкем яхшы сүздән кешене дә тәрбияләп була. Шуңа күрә башта гаиләне изгәнче, чөнки гаиләне изү бит инде ул тоже яхшы. Яхшы күренеш түгел. Яхшылап тәрбияләп карарга кирәк. Гаиләне җимерү, араларны өзү ул шулай ук бик өнәлми бит инде, шулай бит. Ярый, рәхмәт әфәнде, бик зур рәхмәт тулы җавабыгыз өчен. Шунда минем өстәмә тагын бер фикерне әйтәсем килә. Безнең яшьләребез хәзер дингә кереп китте бит. Менә күбесе өйдә утыра. Кызлар утыра, егетләр дә бик күп. Әйбәт, шуның өчен менә шушы димләү бик яхшы ул. 35 яшьлекләр бар, 30 яшьлекләр бар, 20 нишә яшьлекләр бар, 45 яшьлекләр дә бар бит, шулай бит. Әкелендер дә хатын үлгән, яки ире үлгән бит. Алар бит ләсә кайда йөрмиләр. Шуның өчен мәгълүмәт юк. Ә менә шушы димләү бик яхшы ул. Менә шул кирәк ул, чөнки хәзер дискотекаларга йөрмиләр, например, нигә башка җирдә чыкмыйлар. Шуның өчен кайдан алар тапсыннар дисен. Интернетта да бик теге яшьләр хәр чыкмыйлар, куркалар, төрле-төрле нәр. Әйе, аферистлар бик күп, шулай бит. Әйе, әйе. Шуның өчен менә шушы димләре димләү булса, әгәр дә хәерле җирдә булса, әйе бит. Кешесе ни, они как бы тертипле булса, әйе бит. Аңа без әгәр дә хөрмәтле, әйе, кеше булса, кара тагы дин буларак, әйе бит. Аңа можно мөрәҗәгать итәргә һәм сорарга. Шушы ничек кеше турында. Бик кирәк ул. Менә бу урында тагын минем Әсфия ханымга бер шундый кичкенә бер соравым бар иде. Әсфия ханым, шушы димләү мәсьәләсе хакындагы сөйләшүне дәвам итеп тагын бер сорау бирмичә мин кала алмыйм. Менә без инде димләүне бик яхшы күренеш дибез бит инде, әйбәт. Килешәбез моның белән. Ләкин димләгәннән соң да менә шушы уңышсыз килеп чыккан очраклар буламы? Бармы ул? Аллаһка шөкер, бүгенге көндә андый гаиләләр белән андый күренешләр булганы юк. Чөнки егет дигәндә дә, егет егет мөрәҗәгать иткәндә дә без аның тәртибен, әхлагын үзгәртеп торабыз, тырышабыз. Без ягыннан да шуңа күрә алар икесе бергә теңгел киләләрме юкмы, без аны күреп, аңлап, бусына мондый хатын кыз сирәк, мондый сирәк үтеп кирип, бер берсен шулай итеп таныштыргач, андый очраклар юк, бары тик. Яғни аларның тәләпләрен исәпкә алып, дип әйтәң инде, сыйфатларын исәпкә алып, бер-берсенә туры китерәсез инде, әйбәт, мөмкин хәтле. Әйе. Бик яхшы, бик изге эш. Рәхмәт, бик зур. Мин дә бу сорауга бер үземчәрәк җавап бирәсем килә. Дәвам итеп итәргә инде. Хатын-кызны да, егетне дә урамда да, дискотекада да, күрше бүлмәдә дә дигән кебек
شپلکتا دازلامیلر شو وقتا دیمنه بر شارا بولوب تورا اولارنین قاوشуна شلай бет شو وقتا мен мына КАМАЗда ишлейм заводта анда бик көп кана жигитлер хам кызлар бар мына ушу димля меше аларны үйлендирип болмай димля бир шара болуп тура аларнын кабышууна рахмат инде башта тааныштырып кеткен идим мына менин янашымда кама арыягындагы иң күчтүү шаригат билгичтеринин бириси рафик хазрат утура албетте анын да айтар фикри бардыр хазрат мына ушу димля маселесине шаригат ниндирек мүнөсөбөттө тура димля шаригатка туура келе турган шаригат кушкан ишлерден чүнкү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтты бит инде ата ананын вазифасы бурушу баласы алдында үчөө деди һәм шунун бирси балагатка эришкеч аларны үйлөндүрүү эгер малай болса инде эгер кыз болса аларны күйөөгө берүү деди шуңа күрә дә имләү деген әйбер ул шәригатькә негізләнгән һәм шәригатебез кушкан эшләрдән яғни ешәргә киләчәктә ешәргә лайыклы рәхмәт үгә бик кызыклы фикерләр менә идеал дип әйтәгендә ир нинди булырга тиеш без тыңлап киттек әлбәттә инде идеал иргә кем кирәк инде идеал хатын кирәк шулай бит инде әйбәт аның да билгеле бер таләпләре бар әмнә идеал хатын нинди булырга тиеш икән һәм без биредә шәһәр халкының уй фикерләрен тыңлап китик сезнең игътибарыгызга видео язма тәкъдим ителә идеал хатын ул күбрәк эш турында түгел ә үзенең гаиләсе ире балалары турында кайгыртырга тиеш беренче ратта чөнки күрәбез бүгенге көндә күп кенә бизнес ледиларына алар шул эш деп акча деп алар гаиләдә читтәрәк китәләр мен қолса бұл бір де дұрыс түгіл бірінші ратта иріңні балаларыңны қойғыртырға керек һәм шулай ақ туғандарыңны құрметті пішірге керек идеал хатын қыз ол ирін тыңлай тұрған ирінің сөзінен шықмай тұрған хатын қыз ол идеальный хатын қыз мен шулай деп ойлаймын егер де ол семьяда енді хатын қыз ирін тыңлап оның бәлкім дұрыс болмаған шақларда бола тұрғанда ирінің әмма ләкин оның фикерін хөрмәт итеп уланың фикер белән килешеп уланың фикерләрен хуплап аның кушканча эш йөртсә бу семьяда тынычлык та булачак бу семьяда хатын кыз да идеальный булыр дип уйлыйм мен ире дә идеальный булыр дип уйлыйм бу идеальный ирләр беренче идеальный хатын кызлар кем өчен кирәк ул балалар өчен кирәк балалар өчен алар идеальный булып калырлар дип уйлыйм мен кем ул идеал хатын-кыз дигәндә, хатын-кыз инде ул иң беренче гаиләсен тәрбияләргә тиеш, балаларын тәрбияләргә тиеш, Коръан сүннәт белән яшәргә тиеш, һәм Аллаһ Тәгаләр кушканнарны төп тигәннәрдән тыелып, ире алып кайткан малларны як анда-мында сарыф итмичә, тормышны матур иттереп алып бара белергә тиеш. Инде әйтә бит, ирне ир иткәндә хатын-кыз, юк иткәндә хатын-кыз дип әйтәләр. Шуның өчен хатын-кызның гаиләдә әйбәт булуы, ире белән мөнәсәбәте, балалар белән, әти, әниләр белән әйбәт булу мөнәсәбәте. Менә бу инде хатын-кызның идеаллыгын күрсәтә дип уйлыйм. Идеальная женщина по Божьему Писанию, она именно помощница идет, чтобы она была в семье, муж – глава семьи, а жена, она уже после мужа идет, и она помощница. Вот это идеал. Хаминда хатын, идеал хатын, деген сұрауға келгенде, ол енді әлбәтте тәртіпті, нықлы ғойледен бұларға тиеш. Ол бардык яхшы үрнәкләргә, яхшы сыйфатларга гына хас булган кеше булырга тиеш. Балаларын яхшылыкка өйрәтергә, ирен күтәрергә, гаиләдә тавыр чыгармаска беренче чиратта тиеш. Чөнки гаиләнең ныклыгы ул иң беренче чиратта әлбәттә хатын-кыздан тора. Хатын-кыз нинди ирдә шундый дигәндәй. Гаиләдә идеал хатын беренче чиратта ул тыйнак булырга тиеш. Чөнки тыйнаклык, сабырлык ул үзенә тартып тора торган яклары дип әйтегенде. Идеал хатын шулай ук яхшы хуҗабикә булырга тиеш. Яхшы хуҗабикә буларак инде ул инде балалар үстерергә тиеш. Аның балаларга, мәсәлән, кыз кеше икән, кызга биргән ана биргән тәрбия кызга яхшырак була. Ә инде ул икән инде әти кешенең тәрбиясе тагын да ныклырак була.
Һәм шулай ук идеаль хатын-кыз итеп мин үземнең әниемне атар идем. Чөнки анда менә идеаль хатын-кызга кирәк булган бөтен сыйфатлар да бар дип әйтә алам. Бу беренчедән тыйнаклык, сабырлык, уңганлык, осталык һәм нинди генә авыр сынаулар килсә дә, ничектер сабыр гына дуалар белән укып, мәчеткә барып, һәм мине дә үзе белән мәчеткә алып барып, яхшы сүзләр әйтеп дип әйтә генә. Шуларны әйткән кеше дип әйтә алам. Шәһәр халкының уй-фикерләре белән танышып киттек. Хәзер инде шушы мәсьәләне уртага салып сөйләшәбез. Ә менә Әсия ханым, сезнең өчен идеал хатын кем ул? Нинди булырга тиеш ул? Бик төшенчә, бик мәгънәле һәм фикерле. Ул өчен күп сыйфатларны сөйләр. Беренче, итагатьле, күркәм холыклы, сабыр, тәмле телле, яхшы итеп ирен озатучы, яхшы итеп каршы алучы һәм яхшы хатын, яхшы әни, яхшы килен булырга тиеш һәм башкалар башкалар. Рәхмәт бик зур. Менә хатын-кызларның теге шушы мәсьәләгә карата фикерләре белән танышып киттең инде. Ә менә иратлар нәрсә уйлый бу турыда? Калыптан сүзне иратларга бирәбез һәм сүз бирелә безнең Габдрахман әфәндегә. Рәхим итегез, Габдрахман әфәнде. Кем ул сезнең өчен идеал хатын? Мин болай уйлыйм инде. Идеал хатыннар гомумән юк алар. Идеал ирләр булмаган кебек. Хәзерге вакытта тем более. Ләкин һәрбер ир заты үзенчә идеал хатынны сыйфатлый бит инде. Мин идеал хатынны биш сыйфат белән сыйфатларыйм. Беренчедән, идеал хатын-кыз ул идеге җылылыкны тәэмин итеп торучы, ягъни инде әйтмешли идеге җылылыкны, мәше пөхтәлекне, чисталыкны тәэмин итә бит инде, ашарына пешкән, эшләре шун диваннары җыйган, үс башы җыйстырылган дигән кебек индеме? Икенчедән, ирен хөрмәт итү. Ягъни иренең сүзеннән чыкмау бит инде, ире белән бер сүздә булу, шушылай ук шушы сүзләргә тагын өстәп әйтәсе килә. Шушы идеге серләрне читкә чыгармау. Иренә хыянат итмәү. Өченчедән, идеал хатын-кыз, идеал хатын, ул әлбәттә балаларын яратырга һәм аларны тәрбияли белергә һәм тәрбияләргә тиеш. Шулай әйтәсе килә, хатын-кыз әлбәттә азрак сөйләшергә һәм зарланмакка тиеш инде. Менә шулай дип уйлыйм мин. Шулай булганда гына идеал була торгандыр инде ул идеал хатын. Рәхмәт. Менә монда тагын бер нәрсә шундый колакка чалынып китте. Видео язмада безнең бер иптәш булай иде. Менә без бит бөтенебез дә камил затлар түгел, шулай бит. Ират та ялышырга мөмкин. Ул булай иде. Ират ялышкан очракта да хатын-кыз аны хөрмәт итәргә тиеш, аның фикерен хөрмәт итәргә тиеш диде улай бит. Менә сезнең шушы мәсьәләгә мөнәсәбәтегез. Бу идеал хатын турында бит, дейме? Идеал хатын кыз инде ул әлбәттә буларга күздә барган мөмкин дир инде, дейме? Идеал булса. Идеал булса әйбәт. Шуңа күрә идеал хатын булса бәлки шулай эшләр дә ул. Хәзерге вакытта мин булай дип уйлыйм инде. Әгәр ул чыннан дип әйтәгәндә дини гаилә икән, анда мондый проблема чыгарга тиеш түгел. Ул чыкмый андый проблема. Бу гаиләдә аның берсе идеал түгел, димәк. Шундый проблема чыгарга мөмкин. Шуңа күрә безнең бит инде монда сөйләшү әлеге идеал хатын, идеал ир турында күбрәк. Шуңа күрә аның бит инде гаиләсе дә идеал килеп чыга бит аннары. Шуның өчен сезнең сорауга тагын бер әйтәс килә инде, ул идеал гаиләдә идеал проблема чыкмый. Ярый, җавап аңлашылды. Рәхмәт бик зур, Габдрахман әфәнде. Менә монда инде өстәп шуны гына әйтергә кирәктер. Чыннан да, бу реаль тормышта дип әйтик инде, реаль чын барлыкта идеал ир һәм идеал хатын ул була да алмый торгандыр. Ләкин без шушы фикер алышуыбызда сорауны шул рәвешләрәк куйдык. Идеал ир һәм идеал хатын бармы? Сез аны ничек аңлыйсыз? Дип, чөнки без ахырын чиктә барып нәрсәгә омтылырга тиеш инде.
Камиликкан тулырга тиеш шулай бит. Менә татар халкында шундый әйтем дә бар. Камиликка шикләр юк дип. Һәр кеше үз шәхси өстендә дип әйтәгәндә, үз натурасы өстендә эшләргә тиеш. Аны камилләштерү өлкәсендә. Хәзер нәкъ шушы сорауны, ягъни берләштереп дип әйтәгәндә, идеал ир һәм идеал хатын була аламы? Булган очракта нинди ул шушы сорауны минем бирәсем килә шәригат белгече Рафик хәзрәткә. Рәхим итегез. Камиллек дигәннән идеальны инде камил дип алсак, камиллектән соң кимчелек китә. Камил булганнан соң камилдән дә камилрәк була алмый. Камил ул тулы бөтен дигән сүз. Шуңа күрә дә әгәр инде ир хатын камил булды икән, яңадан камиллектән соң инде ул кими башлый. Камиллектән дә камил була алмый. Тулганнан соң әйбер бушый башлый. Шуңа күрә дә чын барлыкта инде ул идеал ир, идеал хатын дигән әйбер юк һәм ул булырга мөмкин дә түгел. Бәлки без инде яхшы хатын һәм яхшы ир дип әйтә алабыз. Шәригатебезгә килгәндә инде безнең инде һәр кешенең үз фикере, әмма шәригат ничек бер эталон куя, ягъни максат куя. Нинди максат безнең хатын-кыз нинди максатка тырышырга тиеш, ир кеше нинди максатка омтылырга тиеш. Пәйгамбәрбез бу турда инде күп, чөнки ир-хатын мәсьәләләре, гаилә мәсьәләләре инде ул зур мәсьәләләрдән дә, Коръәндә дә күп аятләрдә китерелә. Бу мәсьәләләр хәдисләрдә шулай ук бик күп әйтелә. Әмма инде кыскача гына әйткәндә, берничә хәдис белән генә әйтеп китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән яхшы хатын турында ирне бәхетле итә 3 әйбер дигән һәм шуның иң беренчесе итеп хатын дигән. Шундый хатын һәм аны сыйфатлап бирә. Ягъни яхшы хатын нинди була, ирне бәхетле итә торган. Аны күрсәң, ул сине сукландырыр ди. Ягъни хатынын күрү белән ул шатланыр һәм сукланыр хатынына. Кимчелек күрмәс килеп чыга, чөнки суклана кеше кимчелек булмаган әйбергә. Кимчелеген күрми булса да, шуңа күрә суклана, гаҗәпләнә ди. Һәм әгәр син үеңдә булмасаң, имин булырсың, үзен дә, малыңны да саклар дип ди. Менә шушы әйберләрне әйтә. Карау белән шатландыра торган, күрү белән сукландыра торган ирен һәм дә инде ир үзе үйдә юкта, хатын-кыз чит ирләрдән үзен дә саклый ире өчен һәм дә инде иренең малын да саклый, исраф итми. Һәм шуның киресе инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ирне бәхетсез итә торган әйбер шулай ук иң беренче әйтә, ул явыз хатын яки начар хатын ди, һәм начар хатынның да сыйфатын бирә. Безгә инде теге яхшы хатын белән чагыштырыр өчен шушы начар сыйфатлары булмаган хатын-кыз яхшы хатын дип үстибез. Әгәр син аны күрсәң, сине кайгыга салыр ди. Ягъни хатынын күрү белән кайгыра башлар. Шатлану булмас, һәм дә сиңа телен күтәрер сиңа каршы ди. Шуңа күрә дә яхшы хатынның төп сыйфатларыннан берсен булып тора иренә каршы эндәшмәү. Ирен сукмәү, иренә каршы эндәшмәү, телен күтәрмәс ди. Тәхмилу лисәнәһә галикә ди. Начар хатынның сыйфаты телен сиңа каршы күтәрер ди, телен. Шуңа күрә дә иренә каршы телен сабыр итү, иренә каршы эндәшмәү шушы яхшы хатынның билгесе булып тора. Һәм инде үзең үйдә булмасаң, үзе өчен дә һәм дә малың өчен дә имин булмассың дигән мәсә инде аңлашыла. Кыскача әйткәндә, яхшы хатынның сыйфатлары менә шушы шәригатебез буенча инде. Хатын-кыз шундый булырга омтылырга тиеш. Һәм мисалларга килгәндә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хатыннары инде башка хатыннарга үрнәк булып торалар. Иң беренче әлбәттә инде Хадиша анабыз һәм Гайша анабыз шулар кебек булырга омтылырга тиеш хатын-кыз. Яхшы иргә килгәндә инде кыскача Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, иманы иң камил мөэмин ул ди холкы яхшырак булганы һәм сезнең яхшыракларыгыз хатыннарына яхшырак булганнары ди. Һәм иң беренче итеп холкны китерә һәм дә яхшы холыклы ир инде ул хатын-кыз өчен хәерле дигән һәм хатыннары өчен, әһелләре өчен иң хәерлесе мин дигән. Шуңа күрә дә шушы хәдистән күренә инде идеал ир булмый инде. Иң яхшы ир ул безгә үрнәк булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм ирләр инде аның кебек булырга тырышырга тиешләр. Шуннан соң инде ул яхшы ирнең сыйфатын да әйтеп китә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде саубуллашу пажында инде хатыннарыгызга васият итәм ди, хатыннарыгызга яхшылык кылырга ди. Һәм шуннан соң әйтә, хатыннарга яхшылык кылу нәрсә дигәндә,
хатыннарыгызга хәйерле, яхшы булуыны васыят итәм ди, һәм аларның хакы сезнең үстегездә ди, аларны яхшы киендерү һәм ашату ди. Яни төп билгеләре булып, хатын-кызны тәэмин итү, ашату һәм киендерү тора ди. Ни өчен дигәндә инде, монда инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам яхшы иргә мисал булгач, монда әйтелде инде анда кайберәүләр әйтте, ирләр инде идеал ир дип теге мал таба белә торган, гаиләсен тәэмин итә белә торган һәм башка һәм башка ди. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам әйткәнчә инде үзең ашасаң ашату, үзең киенсәң киендерү дигән шушы хатын-кызның ир өстендәге хакы дигән һәм Пәйгамбәребез үрнәк буларак инде без игътибар итсәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның байлыгы булмаган. Күп вакыт бит инде нидән тормышыннан беләбез, ашарларына да булмаган, теге кайнар аш да ашамаганнар, су белән хөрмәдә торганнар, шуның өстенә әле хатыннарына җибәрә торган булган, Пәйгамбәргә бит инде фәкыйрьләр килә торган булган, сораганнар садакалар, хатыннарына җибәрә торган булган йомышчыларны, нәрсәгез бар булса, шуны китерегез, биреп җибәрәм дип. Һәм хатыннар инде берсеннән-берсенә миндә юк дип, ягъни хатыннарында да әйбер булмаган, шуннан соң тагы Коръәндә дә инде күп бу әйберләр хатыннары турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның килә. Мәсәлән, алар инде шушылай фәкыйр, мискен тормышта яшәүләренә риза булмыйлар һәм Аллаһ Таала аларга айырылу ихтиярын бирә бит инде. Әхзаб сүрәсенең 27-нче, 28-нче, 31-нче аятларында килә. Әгәр дә сез теләсәгез дөнья ләззәтләрен ди, сезгә рөхсәт ди һәм әгәр теләсәгез инде Пәйгамбәр янында калырга, сезгә савап тагы да күбрәк булыр дигәч инде иң беренче Гайшәгә бара. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам Гайшә әйтә инде, мин Аллаһның Расуле һәм Аллаһ үзе якынрак мин калам дип, шулай дигәч башка хатыннар да. Аның бит инде 9 хатыны булган, мәсәлән, бер юлы 9-9 төрле булган. Шуңа күрә дә мал таба белү яки башка андый әйберләр ирнең яхшы ир булуының төп сыйфатлары булып тормый. Инде ир кешенең яхшы хылыклы булуы һәм яхшы хылыктан да иң яхшысы инде сабыр булуы хатынына шушы иң төп билгеләрдән булып тора яхшы ирнең Пәйгамбәребез безгә үрнәк инде без шуннан эзләргә тиеш инде яны нинди идеал камил ир нинди булырга тиеш икән менә хәзрәт бик кызыклы фикер әйтеп киттегез бит инде әйбит димәк камиллек булмаган җирдә кимчелек кымсырай бит менә еш кына миңа калса бик күп гаиләләрне шушы кимчелек эзләү дигән әйбер тарката җимерә бит инде шулай бит кимчелек эзләү кай вакытта без шулкадәр кимчелек эзләү белән мавып китәбез һәм ул кимчелекне теге күпертә башлыйбыз дип әйтик инде шул күпергән хәлдә күрә башлыйбыз әйбит моның ахыры әлбәттә хәерле бетми менә шәригать күзлегеннән чыгып караганда менә кимчелек эзләү бер-береңнән әйтик иратның хатын-кызын хатын-кызның ираттан дип әйтик инде менә бу әлбәттә өнәлми торган рәйбет. Бу турда инде айрым ниләр хәдисләр килә, риваятлар бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам әйткән иде, мөэмин ир мөэмин хатыннан кимчелек эзләмәс дигән. Әгәр анда бер кимчелеген күрсә ди, кимчелеген карамас, бәлки яхшы ягын карап, моңа юнәлтер дигән. Мөэмин ир мөэминә хатынга ачулы булмас дигән бер кайшанда. Моңа күрә дә инде бу билге булып тора. Ягъни аннан инде башка хәдисләрдә хатын-кыз кабыргадан яратылган, аның бер башы кәкерерәк дигән, әгәр аны турайтырга тырсаң, сындырырсың дигән, шуңа күрә шуңа риза булып куллан дигән, яки инде әгәр шуңа риза булмасаң, ул хатынны аерырсың дигән. Шуңа күрә дә инде кеше табигаты буенча кимчелекле, хатын-кыз бигрәк тә инде кабырга белән чагыштырылган. Шуңа күрә дә шуңа риза булып аны куллану хәерлерәк, аңа риза булмыйча инде үзеңне дә бетерү һәм гаиләне дә бетерүгә караганда бу хатын-кызларга ирләргә килгәндә инде кимчелек мәсьәләсендә әлбәттә ирләр дә кимчелекле була. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам әйткән бит инде, әгәр кеше кешегә сәҗдә кылу рөхсәт ителсә, хатынга иренә сәҗдә кылуны буйрур идем дигән. Сәҗдә кылу бит инде гыйбадәт санала. Без Аллаһ Таалагә генә гыйбадәт кылабыз, нәрсә кушса шуны эшләргә тиешбез, нәрсәдән тыйса шуннан тыйылырга тиешбез. Шуңа күрә дә инде шушыннан күренә, ата ана хакына караганда да хатын кыз өстендә ирнең хакы зуррак. Шуңа күрә ире нәрсә генә кушса да, инде гунах эш булмаса, шәригатькә каршы эш булмаса, хатыны булдыра алган бөтен эшне дә эшләргә тиеш һәм бөтен тыйганыннан да тыйылырга тиеш. Әлеге мәсьәләләргә карата безнең әле хатын кызларыбызда да фикерләр калган икән. Айша ханым, рәхим итегез.
Мен колледжда 30 жыл иштедим жетекші болып. Мен түрлі-түрлі программаларға, программалар кітадырға бейді. Оның бірсі ғайлә психологиясын кірткен екпенін. Түрлі-түрлі диспутларда өткеріп қарадық. Мен лайықлы елға шықтым да, бейді. Мен мен әшушында мәдерсәге оқыра келдім. Бірінші айтасым келе, кішіні нендей болған, оны өзгертіп болмай. Но білім алғаш, кішінің фикірі өзгере, ебет, құлқы да өзгере. Соның үшін мектепті қотылауындыра біз кәші, әміне шушындай әхлет, әміне шушындай әдеби геройларыны олады дейді ме? Ебет, мақсат етеп, ебет, өрне кетеп, ебет. Әмінде біздің кіші, міне, пейғамбәріміз, оларының сахабәләрі, ебет, оларының сирларын өтебіз, ебет, тұлсушын өтебіз, ебет. Оларының ішек ауыр вақытта неде қотынлары білі мәсебәтін көреріз, ебет. Міне шушындан жүбой пример олға шебет, кіші шоққыны өзгере. Міне құлқы да оны өзгере, өзім әйтем. Біздің іптәшілері, біз міне ир кішілер бізіне ұқыттылар. Оларға бек зұр рәхметімі білдіресім келе, ебет. Бірінші құрқұрден ешек кілерат бұларға кейші. Чөнки неше тапқыр ашылайып, мен үш жоғары жоқтым бітірдім мен, ебет. Өзім тілі жетекші болғаш, видимо, тілі әйтелер тәді, Таняна Скакуа остановит, горячу визу вадю тілер бітілі ұрыслар, ебет. Шумысымын, видимо, әзіретті ирас сыманырақ құлық болға мен, бек қаты тілі әзіреттен, видимо. Онда тілі қадырқа үш жетер кіші болғаны да, иратлар езілейді, ебет. Шын өшін әйтелі, мен әкшінің құлқы жұмышлара, орашы өзгере, құлқы да өзгере. Сон үшін біздің балаларға, мәне өзімнің қазір мейін бар, ебет. Мұнда бітірді мәдесіне, әлхам білесі. Сон үшін қазір мектепке барып, өзімнің үші категория педагог. Әхләт тәрістерін әкетіне мақсатына кетірген балалар. Бік яқшы болашақ бол. Сон үшін жетмей. Ол мәне кислород түбі жетмей. Біздің әхләт жетмей оны. Әзіретіне храмайды ол яқы. Яғни әхләтті, дүниеуи әхләтті боларға тиісті, әбуларға тиісті діни әхләтті. Яғни міне біздің оқытушыларымызда пример бар, олардың неше балалары бар, ебет, нелелері көп, олар татлы ислам еміне ешілер, міне ол бізге көрінеді. Яғни шушы мисалларын әлі қоян кинофильмлардан деп айтқанда әдеби кітаптардан әзірі керекті ол, шушы міне әзір мисаллар бар, шушы әзір мисалларын ғана қолдануға керек. Рахмет, бик зор. Әлбәттә инде менә бик күп шундый фикер алышулар булды. Мин сұрауның деп әйтегенде иң саллысын, менә иң затлысын деп әйтегенде ағыра қалдырдым. Менің аны Рустам хазіретке бересім килә. Менә шушындайрақ сұрау. Ни үшін менә элекеге ауыр шартларда да, ауыр тұрмыш шартларында да ашлық, суғыш, ауыр хезмәтләре менә гаиләләр тарқалмаган, шулай бит хазірет. Бүгін, бүгін керісінше әйтек, шағыштырмаша деп әйтегенде оңай тұрмыш шартларында ғайлылар тарқала, балалар етім қала. Әлбетте, әр бір заман өзінше ауырдыр енді ол. Ләкин шулай болса да бүгінгіні бетінде өткенмілен шағыштырып болмай қазірет, шулай бет. Міне, сіз нәрсе әйтір едіңіз? Мұның себебі нәрсе де екен? Әлбетте, сөз де жоқ, бүгінгі мәдени тәмин етіліш өткенмілен шағыштырып бүгін. Әмінде бізге ойларға керек, біздің татар халқының 1000 жылдан артық исламда тарихы бар. Оның халқы формалашқан, ғойласы, шушы шариғатта формалашқан, ир хукуклары, хатын хукуклары бүтінісі шариғатқа шариғатта формалашқан болған. Һәм шуңа күрә дә ниндигене басып алулар булса да, ул үзен-үзен саклап калган. Ир булып калган, хатын хатын булып калган. Алар берсенең урынына берсе бертендә әйтеп беләләр. Хәтта инде менә бу инкылаптан соң 17 елгы узган гасырның инкылабыннан соң да дин дәүләттән аерылып, дин биткәннән соң да менә бүген инде әйтергә яраталар, менә Советлар Союзында алай түгел дип безнең халыкта инде аның телдән әйттермәсәләр дә аның күңелендә иманы булган һәм аның әхлагы, гаилә мөнәсәбәтләре әле ул чорда шәриғат шәй болған, шәриғәттә формалашқан рәвештә болған. Шуңа күрә дә инде ғаиләләр тарқалмаған, хатыннар ирне ириттереп торғандар, ни дигәне ауыр вакытлар булса да, ул вакытта бит инде матди тәэмин итүләрен таләп итү булырлык дәрәҗәдә булмаган. Колхозлашу чорларын алып карыйсызмы, сугыш чорларын, мин инде нигә революция кадәрге, инкылапка кадәрге чорларын әйтеп торам.
Həmin dalıq varaysınmı? Yoxsə bir kişi ne qədər muhtaclıqda, ne qədər qiyinlıqda, ağırlıqda turuğa qaramazsan, xatın irinin mülkətin, üzünün soflığın soqlap qola olgan. Həmin de ulu vaqıtta önərşi abortlar bulmagan, onu indi bala susa onun işi oşatırman deyip qoyğırmagan. Çünki ul bilgən her bala üzünün rızığı bilen dünyaya kiləcəgin bilgən onlagan. Həm onun işin üzünün irinlən xatın işin qədirlərək ir bulmagan. Hem şu vakitte ir de mümkünlüğüne korup koyulasın, indi üç şırına korup bir dilim ipi bile olsa da tepmin terge tırışkan. Onun için de ol da uzunun hatınından başka hatınla gözü düşmegen, uzunun hatınından başka hatınını turunda uylap da koramagan. Hem indi mine şuşu şır utkenlensin, suğuştansın, bütün neydi kişinin İndi dini bitkeş deyip aytık, maddi yaktan olga kitkeş, onlar mine bütün bozukluk sonunda başlana. İmanı zayıflene, hem indi dini ahlak bite, hem dinsiz ahlak, dinsiz turmuş başlana, hem onda indi ir hakkı bite, hem indi onda kadınlar üzerinin indi iş münasebetlerin kuarı başlılar, Hem mene biz elimine bu nidagine korakandı, yaşkına Hristiyan kızı da ona cevap veriyor neydi, maturitleri cevap verdi, öyle meselesi durumda. Hem indi mene şundan bozukluk başlana, hem bugün günde biz mene şu yarık dağırık yanında kolgan kılık üzerimizin hissederiz. Hem elbette bundan şıgu yolu, mene şu İslam dinine koytıp kına. Min indi boya birgen cevabım da kılık eytesiyle, biz belirge değişmiş üzerimizin vazifalarını birinci ratta, üzerimizin buruşlarını, irler de, hatınlar da, dege ir Hatının vazifasını buruşunu bilip, hatından talep edip değil, ir olarak üzerinin vazifasını buruşunu bilip, üzerinin ütev. Hatında şuna yok, irinden talep edip değil, var bulganına kanaat bulup, üzerinin vazifasını, üzerinin buruşunu ütev. Eğer de minar şunlara erişip olsa, bizden indi, inşallah balalarımız da terbiyeli bular, ailelerimiz de bakıtlı bular, hem indi ota onalarımız da koraulu bular, hem Merhum, merhume yakın yarak Müslüman kardeşlerimize dualarımız girsin. Allah subhanahu teala indi hemmelerimiz ne de özünün izge kullarına nasip kılıp cennetlerine ilişkiler nasip Rahmet Hazret. Bana şundan da nıklı gayle tüzü onu yaşatı o her iki yaktan da ir kişiden de hatın kızan da bir kubne talep ete şulay bet. Elbette biz bugün şan soğabız, gayliler tarqala, buna ilimizde, şunda reklam banyerlarında da kurabız, ilimizde yılına 400 minlap gayli tarqala iken. Bu bir zor soğan betin 400 min, buna eti uygun ajingin şulay bet. Emine şulay da ele bugün günde bizim arabızda şunda gayliler bar iken, uzun uzak, ğımırlı deyip etkin deyip. Hem biri de şuşa nıklı gayli tüzü, Onu yaşatı sırları ile ortaklaşı için sözünü 61 yıl dağımında birge ingeyin yaşayan Gila Eştin babayga hem Gülfiye babayga birisi kile hem sizin ihtibarınızda video yazma takdim edebiz. Ya hatun kızın şık bu var abi vertiğiminde bir birisi böyle böyle yeri böyle her bir işle işle Kengesi başkarğan, indi yerler baş deyimiz eytemiz indi, şu yerlerge tanlı bilgen, bir vaxta da karşı yaşmagan, karşı etmagan, onun sözü yerler baş bulgar, şuna göre indi bütün işini de yerler başkarabı zorlaşlar. Kengesi başlağışsa her vaxta da, dege senin işe bulsun deyip, gül, sen kokurgan planlarını ütep duruş için ütü bulsa indi. Eğer de koyada bulsa sen neler kırtırga kirep bulsa indi. Şu vakitte bu motor kına ittirip eğitip güne müne tuhtarı tırmış kitlesine bitindi babayı. Müne bu bayrak işlesek ne için gerek bulur deyip kengeş itip şuğay itip yaşayan kişiler deyip eğitim indim. Birbirisine her vakitte da birbirisinin sözünü tınlap birbirisine buysanıp birbirisin olup yaşayan gayreler diye bir temin edin.
Onlar ömür boyu tatlı yaşıyorlar. Mene biz bizim misallarına itibiz indi. Elhamdülillah. Allah aşkına ben bir mertebeden onlara sokmadım. Kalın sözler etmedim. Onlara değil. Çünkü ol onlara bir koşanda pretpası ki bulmamıştı. Sebebin getirmedi. Her vakta da taşı yaşadık elhamdülillah. Yaşı yaparım kırıge onun her bir işinde ana trek bulurma gerek. Semiyada sen bulay işledin, bulay tigle işledin deyip etriye gerek mi? Menin de tige işler kilip çıkkanda da indi. Bar işle deyip etmedi emanarga. Hatın kız betinde mudri bulurma deyir. Bizden denimizde şulay. Hatın kızga mudris, iratpa küş verilgen. Şol ne etedireyim. Tige Эйде, ойлаштын чыгып, мына бу ишне эшли гел деп айтадырым мен аларга. Анар ул үзе калып эшләп битерәдерим мен. Башкасын эшләдерим. Шулай тир мен аларга бар син моны эшлә, тигле эшлә дип әйтмедерим. Мөселман кардаршлар, менә бүгенге тапшыруда огаят катлаулы, җитди көн үзәк мәсьәләләр күтәрелде бит инде. Әлеге тапшыруыбызның файдасы болса иде, байларыбыз нықлы, жанларыбыз тыныш, келешегіміз шанышлы болса иде, алдағы ұшырашуларға қадар хушығыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатуху.